Икенче мәктәп укучысы Ринас Тайхаудинов өчен 30 градуслы салкыннар белем алуга киртә түгел. Озын каникулдан соң укуны сагынып ул бүген мәктәпкә килгән. В WhatsApp вчера решили списаться с одноклассниками, решили пойти в школу, несмотря на холод, на мороз. Все вместе пришли, сегодня и будем учиться. Икенче мәктәптә укучы 500-дән артык баланың бүген яртысыннан күбрәге укырга килгән. Дәресләр дүшәмбе һәм сишәмбедә дистанцион төстә алып барылган. Һава торышының бераз күтәрелүен белеп, укучылар чакыру көтеп тормыйча, бүген үзләре үк мәктәпкә килгәннәр. Өйдә калганнарны да гаеп итмәячәкләр. Балалар бүген курыкмыйча мәктәпкә килделәр. Дәресләр шулай ук алып барыла. Классларда бик күп балалар, берничә бала гына юк. Мин үзем 8нче сыйныфта класс җитәкчесе булып эшлим. Минем класста бер 5-6 бала гына килмәде. Калганнар барысы килделәр. Температураның түбән булуына карамастан, беренче сыйныф укучылары да тулы составта. Калын киенеп, тиз-тиз атлап, яллардан соң беренче көн бик теләп укырга килдек диләр алар. Мама уже была на работе, я сам тепло оделся и пришел в школу. 9нчы сыйныф укучысы Александра Венедиктова шәһәрдән читтә яши, шунлыктан һава температурасы да бераз аерыла ди. Тик ул дәресләрне калдыруга зәмхәрир суыкларны сәбәп итмәгән, чөнки дәүләт имтиханнарына әзерлекне дәвам итәсе бар. На улице очень холодно, это очень печально, не люблю холод. Вот, в школу, я рада, что пришла в школу, в принципе, тут весело, лучше, чем дома сидеть. Киләсе атнада һава температурасы 9 градус салкын булачак, димәк барлык уку йортларында да дәресләр элеккечә дәвам итәчәк. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.